Hayırlı günler. Biz Kerim Tunçer'in tiyatrında Bulaşak Seydaş Yıkasızlık spektakli premierasına bağışlanan matbuat konferensiyasına jığıldık. Hem bizning qonaqlarimiz Fani İsmail Ulu Musagitov, Tunçer'in ismidagi Tatar Davlat drama ham komediya teatri direktori, Tatarstanning atqazangan madaniyat xizmatkari, Rezida Nurislam qizi Salaxova, Musa Jali ismidagi Respublika premiyasi laureati, Kerim Tunçer'in ismidagi Tatar Davlat drama ham komediya teatri artisti, Rustam Rifqatullo G'ayzulin, Tatarstan'ın atqazangan artisti, şulay uq teatrın artisti, ham Luiza Yansuvar piyasının avtori. Birinchi so'rovni Luiza sizga berganda, mana spektaklning mana shu piyasani yozarga ne sababli siz olindingiz shu temaga? Мен башлап жиберейинби? Эле сиз бир эки сөз айтасызбы башында? Дұрысын айтканда теги коян алындыгыз ничек келип чыкты дегенден биз билгенигизче Kerim Tunçerin bilen Salih Seydaşev алар татар музыкаль спектакльләренең башында торган кешеләр. Алар бергәләп эшләгәннәр. Һәм Salih Seydaşev музейда безнең театрның бинасының бер өлеше дип әйтик. Элегелектән ул булган. Анда Тулай Турак, Камал театр артистларда, Марсей Сәлимҗановларда һәм бик күп татар театрына кагылышлы булганда, аннан соң татар мәдәниятенә кагылышлы булган бик күп кешеләр анда торганнар, анда иҗат иткәннәр. Шуңа күрә Салих Сәйдәшевнең быел 3 декабрь көнне 120 ел юбилее. Бу спектакль турында сөз инде безнең бик күптәннән 19 елдан ук бара иде. Һәм моны беренче сөз итеп безнең мәдәният министры Аюпова Ирада Хафизяновна да әйтеп алган иде ул вакытта. Һәм аннан башланып та китте инде ул. Һәм шуннан соң без әзерләнә башладык. Менә безнең Луиза Янсуар белән Реза Гарипова алындылар ул эшкә. Менә ул турыда инде үзе әйтеп узар. Әйе, һәм шуны әйтәсем килә, Салих Сәйдәшев шәхесе ул театр белән шулкадәр тыгыз бәйләнгән, аның театрның диварлары, театрның бөтен атмосферасы аның иҗаты белән һәм аның аркадашы булган, гомер буена фикердәше булган Керим Tunçerin белән бик тыгыз бәйләнгән һәм идея дигәннән без менә җәйдән бирле язабыз пьесаны һәм без аны төрле вариантлар белән, төрле якын килү ысуллары белән башкарып карадык. Сәйдәшнең биографиясы, иҗат сәхифәләре буенча да барып, менә Фәни Исмәгыйлевич әйтеп киткәнчә, янәшәдәге музейның сәхифәләрендә шулай ук күтәреп, бу җәһәттән безгә Эльвира Шамиловна, Сәйдәш музееның директоры, шулай ук ярдәм итте һәм спектакль башланганчы ул аның музейның хезмәткәрләре белән бергә алар фойеда күргәзмәдә күрсәтәчәкләр һәм шул көнне, менә спектакль бара торган 3 көнне фойеда Сәйдәш белән бәйле музей экспонатлары булачак. Идеяга яңадан кайтканда шуны әйтәсем килә, бу ничек дип әйтәм, бер линия буенча гына бару һәм иҗат я биография буенча бару гына булмаячак. Без бераз гына башкачарак, үзебез өчен дә яңарак форматка мөрәҗәгать иттек. Без аны лабиринт дип атадык. Ягъни бу Сәйдәшнең иҗат кешесенең һәм үз дәверенең ничек дип әйтим, знаковая фигура дип әйтсәк, дөресрәктер инде, менә русчалап дип әйтсәң, үз дәверенең билгеле һәм йөзләгән, меңләгән күзләр карап торган шәхеснең дәвре белән сөйләшүе дә, бу аның үзенең эчке диалоглары да һәм дөресен генә әйткәндә, бу үзенә күрә Сәйдәшнең җанына, күңеленә
үтеп кирип карау һәм аның буйлап сәяхәт итү кебегрәк жанр һәм килгәчтен менә бу лабиринтта йөргән тамашачыларга нәкъ менә иҗат кешесе чор һәм дәвер каршында һәм киләчәк каршында ничегрәк күренә, ничегрәк чагылыш таба, менә шул сорауга җавап эзләдек без. Рәхмәт, әле сорауларыбыз булыр. Резда ханым, сездән сорыйсы килгән иде. Лабиринт дип билгеләнгән менә спектакльнең жанры лабиринтта уйнау ничегрәк булды сезгә? Лабиринтта уйнау үзенчәлекле. Иң мөһиме тамашачы адашмасын лабиринтта. Куелыш бик үзенчәлекле. Жанры лабиринт дип кенә әле тамашачы бәлки аңлап та бетермидер. Нәрсә икәнен аны аңлатып та сөйләп тә бетереп булмый. Тамашачы килеп карагач кына бәлки төшенер, ләкин 100%-ка түгел. Менә шушы нәфис кызлар Резда Гарипова һәм Луиза Янсуар язган әсәргә без әле үзебез дә көн саен, тирәнрәк шумган саен төрле яңа сәхифәләрен ачабыз әлеге әсәрнең. Монда ничек хәлләрең, яхшы, әйбәт дигән диалоглар юк. Монда һәрбер фраза астында русчалатып әйткәндә подтекст. Бер генә подтекст та түгел, монда 3-әр, 4-әр, 5-әр катлам подтекст. Менә шуны без үзебезчә аңлыйбыз, режиссер безгә үзенчә аңлата һәм без аны тамашачыга үзебезчә аңлатачакбыз. Тамашачы инде бәлки үзенчә аңлар. Әйткәнемчә, бик үзенчәлекле жанр. Салих Сәйдәшев, гомумән безнең театрыбыз өчен, кабатланып әйтәм, бик якын кеше. Минем иҗатымда ул соңгы елларда бигрәк тә нык чагылыш таба. Ни өчендер, белмим, бер мистика мул, ниндидер бер билге мул. Берничә ел элек кенә Салих Сәйдәшевнең яшьлек мәхәббәтенә багышланган Гөләндәм туташ хатирәсе әсәре дә чыккан иде. Анда да Салих Сәйдәшев, монда да Салих Сәйдәшев. Салих Сәйдәшев белән әле очрашырга, аның иҗаты белән очрашырга тагын насыйп булыр бәлки киләчәктә. Гомумән аның музыкасы, аның иҗаты, аның тормышы, аның моңы бер кайчан да онытылмаячак һәм тамашачыларга без менә бераз гына булса да аның трагедиясын, аның моңын бирә алсак, без максатыбызга күпмедер дәрәҗәдә ирешкән булырбыз. Кем ролендә сез башкарасыз? Бу сер булмаса. Серне яртылаш кына ачам. Яхшы. Мин тарихи, бик билгеле бер тарихи шәхеснең тормыш иптәше, шулай ук мин тарихи шәхес. Минем прототипым булган билгеле, бәлки аны әле өлкән буыннар хәтерлидер, беләдер дә. Без инде аны китаптан укып кына беләбез, музейда сөйләүләре буенча гына беләбез. Шуңа күрә инде тарихи шәхесләрне уйнау ул бит 2-ләтә, 5-ләтә җаваплы. Автор уйлап чыгарган бер образны менә мин үзем режиссер ярдәмендә ничек ачасым килә, мин аны шулай ача алам. Тарихи жанр, тарихи кешене уйнаганда, шәхесне уйнаганда монда инде икенчерәк, монда инде җаваплылык бик зур. Ләкин Резда Ириковна белән берлектә шактый кызыклы гына процесс бара. Инде берсе көнгә премьера булса да, эзләнү процессы дәвам итә һәм гомумән артист кеше бит инде режиссер кеше ул эзләнүдән туктарга тиеш тә түгел. Инде премьера үткәннән соң да менә булды минем ролем әзер тынычланам дигән сүз түгел. Аны һәр даим без баетып торабыз. Ниндидер куелган бер шикләр кысаларында. Шуңа күрә эзләнүләр әле һаман бара. Минем образымда ничек дип әйтим, скелетка ит үскәндән үсә бара, Аллага шөкер. Инде менә шушы тулы бер кешене тамашачыга җиренә җиткереп тапшыра алсам, мин бәхетле булачакмын. Рәхмәт. Һәм Рөстәм, сезгә сорау. Беренчесе, сез Сәйдәшме? Бу сорауга мөгаен сез үзегез дә җавап бирә алырсыз. Сәйдәшме мин юкмы икәнлек? Бу шаяртып бирелгән сорау инде сез нинди роль башкарасыз һәм шулай ук менә монда сез укучыларга, журналистларга дип әйтим инде сорау бирәсез. Бу спектакль белән әйтергә телисез, музыкасы мәңгелекме, әллә инде безгә инде бөтенләй кирәк түгелме? Менә үзегез дә бу сорауга җавап биреп
Карагыз әле безгә. Беренчедән минем рольгә килгәндә, менә кулда программа, сездә дә бардыр инде ул программалар. Рөстәм Гайзуллин, Мишкәдә утыручы ир-ат. Кызганыч, шушында язылганнан артыгын мин әйтә алмаячакмын. Моны шуннан да күрергә кирәк. Монда һәрбер кешенең аерым образынмы, тулайым спектакльнеме. Һәм гомумән алып әйткәндә, бу жанрда, мондый стильдә, мондый куелышта безнең дә беребезнең дә әле катнашып уйнап караган юк. Хәтта гадәттә бит инде спектакль чыкканда, репетиция прогон процессында менә монда халык көләчәк, монда халык тамашачы елыячак, монда мондый реакция булыр дип үзеңә күз алдыңа китерәсең. Ә монда әлегә хәтта тамашачы нинди реакция бирәсен күз алдына да китереп булмый. Менә хезмәттәшем Резидә әйтеп узды, без үзебез дә әлегә көннән-көн һәр репетиция үткән сайын үзебез дә тирәнрәк кирип китеп, үзебез дә нинди спектакльгә тотынганыбызга шаккатып йөргән мәл. Һәм сорауның икенче өлеше бер кат әйтсәгезче. Сорау бирәсез. Музыкасы, Сәйдәшнең музыкасы мәңгелекме, әллә безгә инде бөтенләй кирәк түгелме? Менә шушындай сорауга җавап эзлисез дип аңлыйм инде. Менә беләсезме, әлбәттә минем әйтә алмыйм, бүгенге көндә һәр кеше, хәтта татар кешесе Салих Сәйдәшевнең иҗатына мөкиббән китеп, бүгенге көндә бары тик аның музыкасын, аның көйләрен, аның иҗатын тыңлап йөри дип әйтә алмыйм. Кызганыштырмы бу? Тик менә бу безнең премьерны спектакльне караганнан соң иманым камил һәм ышанычым шул, Сәйдәшевнең иҗатына да, аның әсәрләренә дә игътибар артыр һәм аның турында күбрәк, тагын да күбрәк мәгълүмат табып белергә теләүчеләр артыр дип ышанам. Шунда, рәхмәт. Сораулар бармы? Ай. Зилә Мөбәрәкшина, сорау шундый, менә сез әйттегез, Салих Сәйдәшевнең биографиясына мөрәҗәгать иттек дип, аның биографиясында без белгәнебезчә күңелсез урыннар да бар, күңелле урыннар да бар инде, вакыйгалар. Һәм Сәйдәш моңын ачып бирер өчен, менә сез әйткәнегезчә музей белән тыгыз эшләдегез, хезмәттәшлек иттегез дип, шулай ук архивына мөрәҗәгать итәргә туры килдеме һәм туганнарына, бәлки алар белән аралашкансыздыр. Алар моңа ничек карый? Сәйдәш моңы дигән вакытта менә әйтеп үтәсем килә. Ул миңа калса, бәлки без барыбыз да буыннар алышынып тора, име? Кешеләрнең психологиясы алышынып тора. Яңа иҗатчылар килә, яңа моңнар килә. Ләкин шуңа да карамастан, Сәйдәш шәхсән минем өчен ул шундый константа. Бәлки мин аны балачактан әле үземне кеше буларак, менә ничек дип әйтим инде, формалашып килә торган кеше буларак тойымлаган юк. Ул минем әбием моңнары аша миңа сеңгән иде һәм мин үземне әле белә генә башлаган вакытта Кашкыннар җырынан да, Булат җырларын тыңлап үскән һәм Мәйсәрәнең җырларын тыңлап үскән кеше буларак, Әдрән диңгезләрне ул минем өчен шундый бер кайчан да какшамас һәм татар мәдәниятенең кодын һәм йөзен, асылын тәшкил иткән бер моң. Шуңа күрә Сәйдәш кайчан да булса безнең өчен актуаль булудан туктар дип уйламыйм. Ул кайта-кайта кеше аңарга килә һәм аның аша мәдәниятның да ниндидер яңа яссылыкларын, пластларын ача дип уйлыйм. Инде шәхесенә якын килгән вакытта, әйткәнемчә, без биография сөйләмибез һәм без Сәйдәш белән бәйле архив документларын сөйләмибез. Без аларны өйрәндек, без аралашасы кешеләр белән аралаштык, үзебезгә сеңдердек бөтен булган информацияны һәм шул вакытта бик кызыклы бер шундый хәл килеп туды. Без никадәр күбрәк аның турында өйрәнгән саен, никадәр күбрәк аның тормыш биографиясын, хәтта безнең шундый зур калын шундый кәгазьләр беркетмәсе бар, тупланмасы бар. Анда һәр көне язылган. Менә
туды Сәйдәш һәм бөтен биографиясы көнләп, сәгатьләп язылып чыккан. Без аны үзебез белән ярты ел инде күтәреп йөрибез. Һәм шул бөтен даталар буенча барган саен аңлашыла башлады шул кадәр күп актаплар икәнлеге. Без шундый өйрәнгән саен җаваплар таба алмый башладык. Күп сораулар күбәя генә торды. Шуңа күрә безнең инде аннан соң башыбызда шундый бер лампочка кабынды. Тукта, бу сорауларга җавап бирмичә торып, без чынлап торып нәрсә булганын аңлый алабызмы диеп. Һәм асылда без менә шул сораулар күбрәк булган юнәлешләрне алдык. Һәм сорауларга үзебезчә җавап бирергә тырыштык. Бу укылыш, бу безнең укылыш, Сәйдәшнең иҗатын һәм шәхесен, ләкин шул ук вакытта әйтүемчә, бу тулы бер иҗат кешесенең, тулы бер дәвер шәхесенең фигурасы турында сөйләргә омтылыш, һәм ул күпмедер дәрәҗәдә гомумиләштерелгән характерда дип тә әйтер идем. Без анда үзебезне дә күрә алабыз, без анда үзебезнең бәргәләнүләрне дә, үзебезнең эзләнүләрне дә күрә алабыз дип уйлыйм. Һәм шуның белән нигездә менә классик мирас булып калган һәм тормышы изе калган шәхесләр нәкъ менә шул масштаблылыгы, гомумилеге белән кадерле дә һәм әһәмиятле дә. Тағы бір тулыландырып әйтеп қоясым келе. Бұл спектакльде мында Сәйдәшнең автобиографиясы да юк. Мында күбрәк Сәйдәшнең башындағы уйлары, аның карашы, аның хәләте менә шул яктан бирелгән. Шуңа күрә аны Сәйдәшнең биографиясын бүтін жерден алырга була. Аны интернетка кирип та карап алырга була. Китапларда да бар. Шуңа күрә бу формат әз генә икенчерәк. Һәм безнең әле белгәнегезчә Сәйдәш музее ремонтта, әле ремонты бетеп җитмәгән. Без кайбер бүлмәләрне, кайбер куйласы спектакльнең кайбер җирләре анда да булырга тиеш. Безнең ике арада чыга торган юл бар. Безнең бинадан Сәйдәш бинасына күчәргә була, урамга чыкмыйча гына. Менә шу урыннар, кайбер урыннары анда булмагач, без аны тагы үзебезгә күчердек. Дөресен әйткәндә, куелу дәврендә безнең театр бинасының күп кенә бүлмәләреннән алмаштыру да булды, теге урын эзләү дә булды дигәндәй. Бу җирне тотып карадык, бу ягын куеп карадык, бик күп эзләнүләр булды. Шуңа күрә менә бу ахыргы варианты килгәч күрерсез. Театр бинасында, аннан соң андагы мөхитне дә икенче яктан ачырсыз дип уйлыйм. Һәм тагы бер әйберне әйтеп куясы бар, бүгенге көнгә билетлар юк. Бүгеннән. Бу формат, монда бик күп кеше килеп йөри торган формат түгел. Бу форматта без 15-20 кешегә генә куябыз. Бер куелышы. Шуңа күрә теге бу аталай инде пандемия белән дә бәйле инде бу, анда күп кеше булырга тиеш түгел. Шуңа күрә үзенең тәртипләре бар. Аны килгәч аңлатачаклар сезгә. Ничек итеп керергә, ничек итеп йөрергә, сөйләшергә ярамый анда бер-берең белән. Сез үзегезне безнең артистлар белән бергә, аларны тоеп, аларның яннарында булып, алар утырган урында кырыенда утырып, янда тагы нәрсәдер эшләр икән, алар белән бергә булып, менә шундый форматта барачак. Бер караганда үзеңне шушы вакытта булган кеше итеп хис итәчәксез. Ягъни без сезне Сәйдәшкә тойгылар дөньясына чакырабыз. Уңайлы аяк киеменнән килсәгез, шәп булачак. Теге озын үкчәле туфлилар киеп килмәгез, йөреп торырга туры киләчәк. Театрның күрмәгән җирләрендә күрерсез, булмаган җирләрендә дә булырсыз. Һәм һәрбер җирдә аерым бер мөхит булачак.
Тагы нинди сорау бар? Бармы сораулар? Мин дөресен әйткәндә, тагы Сәйдәш белән Кәрим Тинчуринның менә булды бит әле, кирәк микән ул сезгә, ул Сәйдәшнең әсәрләре, Сәйдәшнең моңы. Дөресен әйткәндә, хәзерге заманга гына ялгап калдырырга ярамый, ишетергә кирәк. Шул ук Сәйдәшнең музыкасын төрле форматта бирергә була. Аның моңы бар, югалмаячак. Ничә генә театрга җырлар язмаган ул. Менә хәзерге вакытта алып тыңлап карагыз, хәзерге вакытта. Мөкиббән китеп тыңлап утыра торган җырлар. Бер вакытта югала торган түгел. Алар бит җырларында Кәрим Тинчурин белән икесе әсәрендә барып, велосипедта барып, төрле районнарга барып, анда кунып, анда яшәп, һәм шул вакытта язганнар. Теге кырыйдан гына түгел, менә кайбер фотопортретларны ясыйлар бит әле, фотографияга карап кына. Ал әйтеп түгел. Шунда яшәп, шундагы кешеләр белән сөйләшеп, шул вакытта туган җырлар. Шул вакытта туган әсәрләр. Бу инде теге кырыйдан гына белеп түгел, үзләре эчендә кайнап шушы тормышның һәм үзләре аша уздырган вакыйгаларны бирәләр. Бу бик зур әйбер. Аны оныта торган түгел. Һәм мин бер вакытта да аермас идем Салих Сәйдәш белән Кәрим Тинчурин. Аларның бергә эшләгән вакытлары ул алтын чор дип әйтерлек. Сораулар бармы? Менә мин сездән шуны еш кына бездә әйтәләр бит инде, безнең бөек татарның шәхесләре тиешенчә данланмый дип. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу спектакль ул шушы максатларында күздә тотып язылдымы, әллә инде бу сезнең теге җаныгыз теләгәнчә пьеса турында сүз барганда? Менә бу бик дөрес тәгаенләнгән сорау дияр идем мин. Әйе, спектакльнең барышы буенча башыннан ахырына кадәр кеше кадере турында уйланачакбыз. Һәм шәхеснең мәңгелек каршында, бүгенге каршындагы кадере турында да була ул. Ул дөресен әйткәндә, теге кемнедер үскә күтәрәм, кемнедер онытмыйм манда, неме дип язылган әйбер, ул барысы да аның йөрәктән чыга торгандыр инде. Әгәр дә син аңа бөтенләйең белән бирелеп, теләк белән карамыйсың икән, әйбер тумый да торгандыр ул. Ул өстән генә язылган әйбер, халыкка да бары җитмәячәк, һәм үзеңне дә канәгатьләндермәячәк, һәм язган кешеңне ничектер күтәрү манда, искә алумы, андай әйбердә булмаячактыр. Безнең Сәйдәшкә килгәндә, Сәйдәш турында начар әйбер язып булмый торгандыр. Ансы да бар. Һәм спектакльгә нинди дә булса теге бәяләр бармы әле, мәсәлән, шул ук артистлар тарафыннан, бәлки театр тәнкыйтьчеләре карагандыр, кемнәрдер. Артистларыбыз әйтер бәлки. Без инде яшьләр һәр вакыт ниндидер яңалыкка, экспериментларга ачык халык бит инде. Миңа бигрәк тә өлкән буын артистларының фикере кызык иде. Гомумән алганда безнең команда бик яшь, ул авторларыбыз да яшьләр, әгәр дә инде программаны карасагыз, ул бию куючылар, вокал укытучылары, рәссам, ут буенча рәссам, барысы да яшь егетләр, кызлар, командабыз яшь, актерлар арасында өлкән актрисаларыбыз бар. Ул Татарстанның халык артисты Ләлә Памиңнуллина һәм Татарстанның атказанган артисты Әлфия Пахасанова. Ләлә әйтте, 45 ел эшләү дәврендә мин әле беренче тапкыр шушындый жанрда уйним. Беренче тапкыр шушындый жанрда роль җанландырам һәм миңа бу ошый балалар диде. Бик куанып, үзе дә ләззәтләнеп, үзе дә бик кызыксынып эшли Ләлә апа, күзәтә. Аның сүзләре белән әйткәндә, өлкәннәргә дә бик ошый бу жанр. Монда инде безгә режиссер да башкачарак максатлар куйды, бурычлар йөкләде. Монда чөнки син сәхнәдә тамашачы тамаша залында түгел, монда гадәттәгечә 4нче дивар юк.
Чөнки менә әйтеп үттек инде тамашачы безнең арада йөри, ул минем тамырымда аккан каннарымны, минем пульсымны күрә, тоя, минем исемне, ягъни актерларның исләрен тоя хәтта. Шуңа күрә монда инде фальш булырга мөмкин түгел. Режиссер Резида Ириковна безгә шулай диде дә, менә шушы репетиция вакытында наигрыш белән переигрышларыгызны әйдәгез миңа күрсәтеп бетерегез. Мин инде булды җитте дигән түшәм куячакмын, шуннан да арттырмагыз дип әйтәчәкмен ди. Шуңа күрә әгәр дә инде мин әле тагы да булдырам, мин әле тагы да тырышып уйный алам, премьерада мин әле күрсәтәм дигән әйбер булырга тиеш түгел. Бөтен күрсәтәсегезне хәзер күрсәтеп калыгыз репетициядә. Премьера вакытында, премьерадан соң тамашачы сезнең арада йөргәндә инде бернинди арттыру булырга мөмкин түгел диде. Шуңа күрә без инде 100% табигый булырга тырышабыз, чөнки 21нче рәткә кадәр кычкырып, ишетелерлек итеп кычкырып сөйләшәсе дә юк, күзләрне дә зурайтасы юк, күрсеннәр дип, бәяләрне дә арттырасы юк. 100% табигыйлек. Безнең өстә шундый бурыч. Мин Резида белән ничек хәзер аралыкта утырам, репетиция вакытында мин аның белән яраткан бер ракурсым бар, минем бер урындыгым. Шунда утырып караган вакытта мин Резиданы нәкъ менә шушы яраклыкта күрәм. Һәм ул шактый тетрәндерә торган күренеш. Бәя мәсьәләсендә тагын әйтеп үтәсем килә, менә өлкән буынны атап үтте Резида. Без дөресен генә әйткән вакытта беренче читка вакытында уйлаган идек, өлкәнрәк артистлар нәрсә бу дип аптырарлар һәм ничек дип әйтим, кабул ителер шактый катлаулырак булыр дип. Һәм укыганнан соң мин нәкъ менә Ләлә апаларның мөнәсәбәтен күргәчтен бик нык шаккатты. Минем өчен ул зур ничек дип әйтим инде, зур кичереш булды, тирән кичереш булды. Алар шундый кредит доверие белән карадылар һәм шул кадәр экспериментка әзер иделәр. Менә минем форсаттан файдаланып, әлеге яраткан руымның өлкән буынына рәхмәтемне дә белдерәсем килә. Һәм шулай ук Луиза ачуланмаса, хәтта ачуланса да, кичкенә генә бер серне ачасы килә. Прогоннарга чыккач, беренче прогоннарны Луиза килеп карады һәм була тыела алмый укси, күзләрен кызарта елады. Елатырга яраталар алар мине. Бик тетрәндем Луиза үзе. Инде әлбәттә премьера, әлбәттә яңа формат, рәхәт дибез, барысы да шул кадәр эмоциялар көтәбез. Менә бер секундга премьера, тик шуның белән, бу эмоциялар белән бер рәттән без аңлыйбыз ни дәрәҗәдә җиңел булмасын. Бу шуннан да авыр булачак. Без теге Резида әйтеп үткәндәй ияләшкән булсак, менә шушы аралыкта эшләргә шул 4нче дивар аша тамашачыга каяк игътибар итмичә, монда терәлеп торганда миңа калса бер дә җиңел булмас. Хәтта менә кичә прогон репетиция вакытында безнең әйтик хезмәткәрләр, ут куючы, рәссамнар да киреп утырды. Инде репетициядә бер төрле барса, монда инде беразына тамашачы өстәлде, үзеңне башкача тоясың, башкача тотасың, әле монда үз кешеләре, тамашачылар киреп утыргач, тагын да авыррак булар. Ярый, авыррак эшләнгән эшнең нәтиҗәсе тәмлерәк була. Шуңа күрә Алла берсә, менә шу 16-сы, 17-сы, 18-сы 3 көн эчендә 9 спектакль уйналганнан соң инде барысы да урынына урнашыр һәм без тәгаен ахырына кадәр аңлап бетерербез нәрсәгә тотынганыбызны. Аннан соң безнең январь аенда тагы дәвам итәчәк. Хәзерге вакытта менә 3 көн һәм көнгә 3 тапкыр куела. 9 спектакль. Аннан соң театрда быелдан менә без төрле ысуллар белән эшләгән спектакльләр, төрле жанрларга кармак салып калдырабыз дип әйтсәк тә була. Безнең хәзерге вакытта менә бу спектаклебез чыгып беткәннән соң, әле биткәнче дә дип әйтергә була, тагын 300 спектакль өстендә эшлибез. Алар төрле жанрда, мюзикл да бар. Бер спектакль. Аннан соң моноспектакль дип әйтсәк тә була, тагы бер спектакль бар. Аннан соң Нәбирә Гыймаддинованың әсәренә утырдык.
менә төрле жанрдагы, төрле соллар белән куела торган спектакльләр башланып китте һәм 2021 елның беренче яртысы гына түгел, беренче кварталында барысы да сәхнәгә чыгар дип уйлыйбыз. Һәм бу менә булачак Сәйдәш спектаклен карап калырга ашыгыз, карап калыгыз, башыгыздан үткәрегез. Мондый спектакльнең татарда булганы юк әле. Аннары әйтеп узган идем бит, бу спектакльне караганнан соң Сәйдәшкә игътибар артыр тамашачылар тарафыннан дип, монда үземнең шәхси мисалда да, мәсәлән, әйтәсем килә, шушы эш процессында яшьләрдән шундый модный сүз ишеткәнем бар, на репетиция дип әйтәм, теге кабатлауда, һаман кабатлауда минем плейлистта хәзер машинада, мәсәлән, Әдрән диңгез ул ничек спектакльдән эләктереп алды һәм һаман шуны тыңлыйсым килә, тамашачыларга да шулай тәэсир итер дип дигән уйда инде. Бунда 30-дан артык менә мин артист санадым, тамашачыларга караганда күбрәк булачак минем аңлавымча. Алар бит барысы да бер вакытта бер мәйданда булмыйлар, төрле мәйданчыкларда. Уйнаучылар һәм тамашачылар монда дөресен әйткәндә менә килгәч үзегез күрерсез, монда тамашачы белән артистны әле аерып та бетерә алмассыз. Алар бергә үрелеп баралар. Тамашачылар да уйнамаячаклар. Ягъни сезгә җиңел булмаячак. Кемдер үзен шулай дип хис итәчәк. Уйныйм дип хис итәчәк. Тамашачыларда. Бер кирип китсәгез, тизенә чыгып китә алмаячаксыз инде. Теге интрига тудырдыгыз. Шуңа күрә җайлырак киемнәр белән килегез. Аягызга да теге үкчәләрне бик кимәскә карагыз. Җиңелрәк булсын үзегезгә. Үзегезне шушы куелуның бер өлеше итеп хис итәрсез. Сәйдәш замандагыча киенергә дигән шартлар куелмыймы тамашачыларга? Андый шартлар юк. Андый шартлар юк. Бөтенесе теге һәр кешенең үз башында булачак, һәр кеше үзенә үзе образын сайлар. Сораулар бармы? Сорауларыгыз булмаса төгәллибез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Киләсе очрашуларга хәтле.